Йомшак кына күзебезгә карап, барыбызны тигез яраттыгыз. Сабыр булып, ихлас күңелегездән безгә шулай белем тараттыгыз. Дип башлаганнар Самара шәһәрендә гомер сөреп, яктылык мәктәбендә хезмәт куючы хөрмәтле укытучы Рәмзия Камил кызына юбилей хөрмәтенә багышланган котлау сәламен 4нче сыйныф укучысы Сафиуллина Амира һәм мәктәпкә шәбелем алучы Шамил гаиләләре белән. Кайсы бер мизгелдә уйлап куябыз. Салкын кышны туса да күңеле язаның. Урамда бураннар дуласа да эшке халәте чәчәкләргә төренгән. Олыны олы, кешене кеше итәргә, ярыша бер-беребездән уздырып, тырышып укырга өйрәтүче Рәмзия апа. Укытучы апабызның ачуланганын, тавыш күтәреп кычкырганын бер дә хәтерләмибез. Безне өйдә үз дигәнен генә эшләп, өйрәнгән, йөргән тик тормаз балаларны ничек тыңлатадыр, белмибез. Гел елмаеп кына торучы укытучыбызны бик яратабыз. Һәр вакыт яңа идеялар белән янып торган укытучыбыз балалар белән генә түгел, ата-аналар белән дә бик тиз уртак тел таба. Шуңадыр аны һәммәсе дә олылап хөрмәтлиләр. Бар яклап та ул һәммәсенә гел үрнәк кенә булып тора. Хезмәттәшләре арасында да абруй һәм дан казанган шәхес ул. Кадерле укытучыбыз, сезне чын күңелебездән туган көнегез белән котлыйбыз. Бүген генә түгел, һәр көнегез шатлыклы һәм якты хисләр белән тулып торсын. Сәламәтлек нык булсын, барлык хыяллар да, ниятләр дә чынга әверелсен һәм һичшиксез тормышка ашсын дип телибез. Сезгә иминлек, бәхет һәм муллык телибез. Мәктәптә үткәргән һәр көнегез балалар белән аралашудан шатлык китерсен. Укучылар үз белемнәре белән куандырсын, ә мәктәпне тәмамлаучылар туган мәктәпләрен һәм яраткан укытучыларын онытмасын. Бу сезнең хезмәтегез өчен иң югары бәя. Бүлешәбез барлык шатлыкларны, бөтенебез бергә җыелып. Гомерегезнең олы вакыйгасы күңелләрдә калсын уелып. Күктән кояш аллы-гөлле нурларын сибеп көлә. Сезнең туган көн икәнен әйтерсең, ул да белә. Күңел күгегез һәр чак аяз булсын, шитләп бетсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнегез, юбилеегыз белән чын күңелдән сезне котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыгызда ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзегездә, кайгы хәсрәт баш очыннан уссын. Шул теләкләр бездән үзегезгә. Хөрмәтле Рәмзия Камиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Якын дусларың, яуа котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
sirpip qarasın. Her şak gözlerin tuğan günler qobotlansın. Tağın da tileklerini kabul etip al seni barısında. Tuğan günde zırlaybız şın köngülden qutlaybız Utağınır qısqara dip mangayma Mengi yaş bol qarı dayma. Tuğan günde zırlaybız şın köngülden qutlaybız Utağınır qısqara dip mangayma Mengi yaş bol qarı dayma. Utağınır qısqara dip mangayma Mengi yaş bol qarı dayma. Mengi yaş bol